Бәйрәм иртәсендә ипподромына Сабантуй кунаклары килде, күп санлы тамашачы җыелды. Аларны ипитыз, шәкшәк белән каршы алдылар. Быелгы район Сабантуе гадәттәгечә ат чабышлары белән башланды. Элек-электән Сабантуйның төп өлешләренең берсе булып ат чабышлары саналган. Хәзерге көндә дә узышлар зәйләләрдә зур кызыксыну уята. Быелгы Сабантуй традицион чабышлардан тыш, әлеге спортның үзенчәлекле төрө конкурны да тәкъдим итүдән торды. Кагыйдә буенча атлар төрле биеклектәге каршылыкларны җиңеп чыгарга тиеш иде. Узышлар быел 6 төркемгә бүленгән. Аларда барлыгы 30-га якын ат көч сынашты. Аннары 1200, 1800, 2400 метр дистанцияләрдә төрле токымдагы атлар арасында киеренке һәм мавыктыргыч көрәш барды. Саф һәм ярым саф токымлы чабышларда катнашу өчен махсус тәрбияләнгән атлар белән беррәттән җирле токымлы эшче чаптарлар да мәйданда үзләрен сынадылар. Финишка килеп җитүче алдынгыларга акчалата бүләккә сертификатлар тапшырылды. Быелгы чабышларда зәйлеләр генә түгел, республиканың башка районнарыннан килгән кунаклар да катнашты. Җиңәргә дип килдек, но соперники тоже көчлеләр, не получилось выиграть. Голова в голову финишировали и икенче калдым. Ат чабышларыннан соң тамашачы игътибары мотоцикллардагы төрле каршылыкларны үтүче егетләргә юнәлде. Мондый мотошоу быел беренче тапкыр уздырылды. Барысы 10 егет чыгыш ясады. Тамашачы таң калып алар чыгышын карады. Ат чабышлары белән башланган Сабантуй бәйрәме Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында дәвам итте.